Кайбыш районының Мөрәле авылы. Бүген монда Кыланга авылында дүшәмбе атып үтерелгән 38 яшьлек Диләрә Вәлиуллинаны соңгы юлга озаттылар. Мен кичә ишеттем иртә белән. Миңа хәбәр иттеләр. Шуннан соң мен бик катык. Җыламчан туйзалый. Бик авыр булды. Трассовый заправкада эшләде. Бик әйбәтле. Бөтен Татарстанны тетрәткән фаҗига 7 декабрь кичендә килеп чыга. Ул көнне Диләрә Вәлиуллина хуҗалыгына төлке еш керүдән зарланып, авыл җирлеге башлыгы Фидаил Нигъмәтҗановка мөрәҗәгать иткән була. Кичке сәгать 6-да Диләрә җылап шалтырата. Конкрет җылап шалтыра. Ну килен диде, түзеп булмый битен диде. Бигрәк тә теге тирлек туардан бигрәк инде бит балам кичкенә. Шуның хәтле һөҗүм итәргә мөмкин бит. Бигрәк тыйымсызга китте бит инде бу. Авыл җирлеге башлыгы мылтыгын алып Вәлиуллиннар хуҗалыгына килә дип сөйләделәр бүген авылдашлары. Фаҗига менә шушы территориядә килеп чыга да. Җирле халык сүзенә караганда, бу участокта беркем дә яшәми, менә монысында Вәлиуллиннар хуҗалыгы. Әнә теге теплицада алар үзләренең тавыкларын саклый торган булган, төлкеләр шуларны ауларга йөргәндә. Шушы хуҗалыкка төлкене аулаган вакытында 2 тапкыр төлкегә ата һәм төлкегә атам дип ялгыш шушы хатынга тидерә. Әлеге фаҗига мизгелендә Диләрәнең ире дә шул бакчада була. Алар 20 ел бергә гомер иткән. Эшчән, тырыш гаилә дип сөйли авылдашлары. 2 бала үстерәләр, 1 ай элек кенә улларын армиягә заткан булганнар. Назвали просто, вот так получилось. Никто ничего не ожидал. Әлеге фаҗига әзеннән тикшерү комитеты җинаять эше ачты. Ялгышлык белән кеше үтерү маддәсе буенча. Ранил в грудную клетку. Хатынның күкрәк читлеге яралана, ире аны хастаханәгә алып китә. Әмма ул июльдә үлә. Әлеге эш буенча тикшерү дәвам итә. Авылдашлары җирлек башлыгы Фидаил Нигъмәтҗановны уңай бәяли. Теләсә кайсы вакытта ярдәмгә килергә әзер, 20 ел җитәкче булып эшли, кешеләрнең хөрмәтен яулаган. Фидаил бик ярдәмчел кеше, Һәр хәлдә аның бит инде шушы Постугында аңларга була, ул кешегә ярдәм итәм дип барган бит инде. Фидаилны бик күптәннән беләм, үзебезгә килеп җиридер, бик акыллы, бик сабыр малай. Ул эшне ачу белән шәллек малай түгел ул. Бик хатırlıyız инде, икесендә жалко инде. Әлеге эш ничек кенә тәмамланмасын, ул район өчен һәм әлеге 2 гаиләгә зур кайгы алып килде. Моңа охшаш хәлләр ил күләмендә еш булып тора. Әмма монысы республикада торган бер проблеманы ачып салды. Үрчегән төлкеләр мәсьәләсен шишәр вакыт түгелме? Чөнки мөрәҗәгатьләр районнардан килеп кенә тора. Безгә ничек яшәргә хәзер? Ник бераз куркытмаска икән аларны? Кайбыш районыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.